Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең милли тапшырулар хезмәте татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Тур эфир студиясендә Гөлназ Ибраһимова безнең бүгенге чыгарылышта. Исламны рәсми кабул итүнең 1100 еллыгы уңаеннан республикада нинди чаралар үткәрү хәл ителде? Оештыру комитеты утырышыннан махсус репортаж. Кол-Шәриф мәчетендә Коръәннең кулъязмасы языла башлады, ул кайчан тәмамлана? Тарихи әсәрләрне язу өчен тарихны яхшы белү кирәк. Татарстан язучылар берлегендә түгәрәк өстәл үткәрелде. Узган ел ахырында Казан волейбол командалары зур уңышка ирешкән иде. Зенит Казан ирләр һәм Динамо Акбарс хатын-кызлар командалары Россия кубогына ия булды. Шул уңайдан Казан Кремлендә тантана узды. Табын янында зур уңышларга ирешкән спортчыларны республика президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Ул шушы командаларның тырышлыгы нәтиҗәсендә Татарстанда волейбол спортының яңа үсешкә юл алуын билгеләп үтте. Ике коллективта президентның рәхмәт хатларына лаек булды. Моңа җавап итеп команда капитаннары Рөстәм Миңнехановка кубок, шулай ук чемпион медальләрен тапшырды. Быелгы ярышларда уңышларын кабатларга ышандырды. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итүгә рәсми старт бирелде. Казан Кремлендә әлеге вакыйгага әзерлек буенча Республика оештыру комитеты утырышы узды. Юбилей тантаналары Россия күләмендә уздырыла. Масштаблы планнар турында хәбәрчеләребез язмасында. Оештыру комитетының киңәйтелгән утырышын ачып Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Россия президенты Владимир Путинның ислам дөньясы белән эшкә зур игътибар юнәлтүен билгеләп узды. В соответствии с решением президента страны Владимира Владимировича Путина празднование тысячелетия принятия ислама в Волжской Болгарии проводится на государственном уровне. За это мы особо признательны нашему национальному лидеру. Дәрәҗәле итеп уздырыр өчен корылган планнарда шактый. Татарстанда 30дан артык чара үткәрелүе көтелсә, федераль план тагын да киңрәк. Ул 71 пункттан тора. Без булдыра алмаган эш юк дип билгеләп үтте утырышта катнашкан Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев. Без эшли алмаган эшләр юк, дөресен әйткәндә, ныклап тотынсак. Барыгызга да мин теләр идем исәнлек, саулык, үзегезне саклагыз. Мондый чорда да шушындый инде карарлар кабул ителә икән, без көчле халыкбыз. 1100 еллык уңайнан уздырылган чаралар мөселманнарның Россия дәүләтчелеген, мәдәниятен формалаштыруга керткән өлешен ассызыклый. Шулай ук дөнья җәмәгатьчелегенә безнең бай мәдәни һәм тарихи мирасыбызны, традицион рухи кыйммәтләрне үстерүдәге казанышларыбызны һәм Россия мөселман өммәтенең ислам дөньясында аерылгысыз өлеше булуын күрсәтергә, ә иң мөһиме дин тотучыларны берләштерергә ярдәм итә. Ни одна религия не хочет войны, не хочет вражды. Все мы вместе взятые, хоть люди разной веры, разной национальности, с разными языками, мы за нашу страну, за нашу религию. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгы логотипы проекты да әзер. Аны Хозур нәшрият йорты директоры Ришат Хәмидуллин тәкъдим итте. Мөршидә Җихан, Булат Шакиев, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Республикабызда Идел буе Болгар бабаларыбызның ислам динен кабул итүенә 1100 ел тулуга әзерлек бара. Башкалабызның Кол-Шәриф мәчетендә изге Коръәннең уникаль кулъязмасын төзергә керештеләр. Иң яхшы каллиграфлар әзерли торган кулъязманы якынча 2 елда әзер булыр дип фаразлыйлар. Коръән кулъязмасының дөрестлеген һәм нәфис бизәлешен галимнәрнең махсус комиссиясе күзәтеп тора. Тулырак киләсе репортажда. Махсус кәгазьгә Изге Коръән китабының төп сүрәсе булган Фатиха сүрәсе төшерелә. Сүрәнең һәр билгесе дөрес итеп язылырга тиеш. Ислам кануннары буенча ул беренче булып кулъязма рәвешендә дөнья күрә. Рочек. Есть разные страницы там. Есть очень плотный таркиб называется, то есть это расположение было в композиции. Бер биттә барысы 15 ел. Төрле битләр, бик төгез композицияләр бар. Минем бурыч шушы 15 елга текстны оптималь рәвештә бүлү. Беренче сүрә 7 елдан тора.
Сүрәләрнең язылышын ныклы контрольдә тоталар. Әлегә дин белгечләре, ә киләчәктә дөнья күләмендә танылган галимнәр тикшерә. Казанда языла торган Коръәннең беренче кулъязма җыентыгы катгый кагыйдәләргә туры килергә, Мөхәммәд пәйгамбәр күрсәткән тәртиптә булырга тиеш. Коръәнне нәшр итүчеләр хәрефләрнең, сүзләрнең аңлаешлы, сәнгать ягыннан да нәфис һәм дөрес итеп язылуына игътибар итә. Изге китапны гарәпләрдән тыш башка мөселманнар да укый алсын өчен тырышалар. Нигез итеп, берничә басма алынган. Алар арасында Шиһабеддин Мәрҗани күрсәтмәләре дә бар. Изге Коръән кулъязмасы Идел буе булгарында ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышлана. Аны әзерләүдә Татарстанның иң яхшы белгечләре катнаша. Хат фән дигән науканы яңартып, без бу эшне башлыйбыз. Һәм әлбәттә бу Коръән безнең китапларыбызга таянып эшләнәчәк. Беренче чиратта Фаваиду мухимма Мәрҗани хәзрәт безнең китабы, икенче чиратта Муса Җыруллаһ Бигиевнең тасмик матур иттереп Шамаил сыман шулай язылачак дип өметләнә. Bu beyramga bağışlanğan kitaplar basıla. İn evvel 100 bin Kur'an-ı Kerim basılacak Allah nasip etse. Kazanda İmam Bukhari Hazretleri'nin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sözlerin, hadis-i şeriflerin jiyintip basılacak 20 bin Allah nasip etse. Ufada derslikler bastırıp çıktık. Bütün oku yurtlarımızda beyram bulgaçtın, күп эшләр эшләнә. Кулъязманың кайчан әзер булачагы әлегә тәгаен билгеле түгел. Коръәннең бер битен язу өчен 2 көн кирәк. Якынча исәпләр буенча 2 елдан соң китап әзер булыр дип фаразлыйлар. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Никита Грахенцев, Татарстан яңалыклары. Бүген Россия матбугаты көне. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләрен, матбугат ветераннарын бәйрәм белән котлады. Бу бәйрәм үз хезмәтләре белән мәгълүмати киңлекне формалаштыручыларны берләштерә. Нәтиҗәле хезмәттәшлек, югары һөнәри осталык, эшкә бирелгәнлек өчен сезгә рәхмәт белдерәм. Хезмәтегез шатлык һәм канәгатьләнү хисләре тудырсын диелә котлауда. Татарстан язучылар берлегендә тарихчылар һәм язучылар катнашында әдәбиятта тарихилык темасына түгәрәк өстәл янында фикер алышу булды. Тулырак мәгълүмат Искәндәр Гыймалтдинов язмасында. Түгәрәк өстәл янында язучылар һәм тарихчылар әдәбият аша тарихны күрсәтү мәсьәләсен куйды. Татарстанның тарихы күп кырлы. Шуның эчендә язучы кайвакыт тарихи фактларны фантастик әсәргә әйләндерә. Шуңа да түгәрәк өстәлдә тарихчыларны язучыларга киңәшләшеп иҗат итәргә чакырдылар. Алда сөйләшелгән тема ул тарих темасын татарларның язучылар тарафынан яктырту мәсьәләсе. Бу бер дә гади проблема түгел чынлыкта. Чөнки минем күзәтүләр буенча татарлардагы булган тарихи романнарның тарихи җирлеге җитәрлек түгел. Кайбер кешеләр алыналар әһәмиятле темаларга, тарих буенча белемнәре җитми. Шуннан соң тарихи роман урынына яза башлар бер фэнтези. Шундай башларына не кирәк шуны. Бу начар әйбер, чөнки тарихи җирлек романнарда сакланырга тиеш. Һәр тарихчы фәнни эшендәге вакыйгаларны авыр тел белән сурәтли. Шуның эчендә язучыга ул фактларны аңлаешлы итеп җиткерү бурычы йөкләнә. Әлбәттә, тарихи әсәрләрне язу өчен тарихны яхшы белү таләп ителә. Шуңа да бу уртак эшне түгәрәк өстәлдә катнашкан язучылар һәм тарихчылар бергәләп башкарырга кирәк дигән фикергә килделәр. Тарихчыларның язучыларга шулай ярдәм итәргә теләүләре бик куандыра. Чөнки аларда алар үзләре дә аңлап тормаскан мөмкиннәр никадәр кызыклы сюжет икәннән. Һәм ләкин безнең тарихчыларыбыз бик күп материалга ия. Һәм шушы язучыларыбыз әгәр шушы материалларны кулланып, тарихчылар белән бергә эшләсәләр, безнең татар халкында, татар телендә кызыклы әдәби әсәрләр, романнар туар иде. Нәкъ менә безнең каякта тарихи әсәрләрне тәнкыйтьләр бит, учларга барып җитәрлек түгел, кызыклы түгел, ышандырмый дип. Ул нәкъ менә шушы тарихчылар белән эшләп җиткермәүнең бер мисалыдыр. Түгәрәк өстәлдә сөйләшүне танылган әдибебез Әмирхан Еникинең шушы фикере белән куәтләргә мөмкин булыр иде. Яңа заман, яңа байлыклар тудыра, ләкин искенең дә яхшысын саклый белергә кирәктер ләбаса. Искәндәр Гыймалтдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.
Мамадыш районында күп кенә кешеләр быел кышкырт мөгезле эре терлекләр санын арттырырга ниятли. Хәзер җитештерелгән продуктларны эшкәртү мөмкинлеге бар. Ылыяз авылында ит эшкәртү ыслау цехы ачылды. Кооператив әгъзалары шулай ук авыл халкы эшкәртүгә от, сарык, коз яки тауык итен тапшырып, алмашка казылык, ысланган продуктлар ала. Цехны башлап җибәрүче кооператив программасы буенча ачканнар. Чыгымнарның 90%-ын дәүләт субсидияли. Җитештерүдә 4 кеше эшли, ит ыслау аппаратының куәте тәүлегенә 200 килограммга җитә. Кешеләр күп килә инде, күрше районнардан да киләләр. Итләрне күп алып киләләр инде. Колбаса, капти итәбез, козлар, тавык, үрдәк, от капти итәбез инде. Спрос әйбәт, Аллага шөкер. Менә 2 ситнер, суткага 2 ситнер ясыйбыз әле пока. Аннан соң еще да арттырырга исәбендә. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Яңа ел бәйрәмнәре үтеп китсә дә, күңелдә ел буе саклана. Бәйрәм кайтавазы булып төрле чаралар җылысы дәвам итә әле. Яңа Савин районы балалар бакчасында балалар өчен күңелле бәйрәм оештырылды. Яңа ел сәгате. Ул безне чиксез киләчәк белән тоташтыручы бер мизгел. Иске ел киченнән яңа ел таңына бер адым, һәм менә шул бер адымда әйтеп бетергесез өметләр белән тулы киләчәк. Киләчәк ул нәни дусларыбыз балаларда. Нәкъ менә алар тылсымлы яңа ел бәйрәмен түземсезләнеп көтеп ала. Чөнки яңа ел бәйрәмендә барлык әкият геройлары да әкиятләрдән чыгып мәктәпләргә, балалар бакчаларына килә. Менә бу елны да Яңа Савин районының 391 балалар бакчасына килгән алар. Бәйрәмнең иң көтеп алган кадерле кунаклары Кыш бабай белән Кар кызы. Бигрәк тә балалар алар белән бергә чыршы тирәле әйләнеп җыр башкарырга ярата. Нәниләр кадерле кунаклар килүенә ныклап әзерләнгән. Шигырьләр, җыр бию бүләк итте. Яңа ел тамашасына куян булып киенгән Ислам да ел буе әзерләнгән күчтәнәче белән сөендерде. Кыш бабай белән Кар кызы да бүләксез килмәгән әлбәттә. Бәйрәм тамашасыннан нәниләр күтәренке кәеф белән таралышты. Алия Галиуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Теманы дәвам итәбез. Рәсми булмаса да бүген 13 гыйнварда иске яңа ел бәйрәмен билгеләп үтү гадәте бар. Исәк авылында балалар өчен тәрбияви чаралар уздыру традициягә кергән. Бу районыннан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. 2022 елдан президент чыршысы каладан салага күчте. Кышкы ялларны файдалы итеп үткәрү максатыннан Исәк авылында Буа якташлык җәмгыяте президенты балалар өчен чыршы бәйрәме оештырды. Һәрбер кешегә күңелендәме, яшәешендә бәйрәм кирәк. Менә бәйрәм ешрак булган саен 48 авыл тормышы ямьлерәк. Авылда узган чыршы бәйрәменең Казанныкынан өстенлекле ягы да бар. Анда теләге булган һәр бала катнаша ала. Мен бүген лотереяга килдем. Монда билет алдым. Ерактан килгән ак сакаллы Кыш бабай чыршы бәйрәмнәрендә еш була. Исәктә саф һавада үткәне иң әйбәте ди. Иң әйбәт авыл чыршыларының берсе биредә. 60. Балаларны котлыйсылары килсә, үземнең ярдәмчеләргә, Кыш бабайларга бирегә килергә чакырам, бәлки әле киләсе елга бүтән төрле программалар булыр. Монда балалар бик матур, бик ягымлы, бик сөенечлеләр. Узган ел 60лап бала килсә, быел чыршы тирәсендә әйлән-бәйлән биючеләр саны 80гә җитте. Шигырь өйрәнеп килгән бер генә бала да бүләксез калмады. 57нче санлы билет алучы хәтта кәрәзле телефон отты. Рәхмәт. Шулай ук балалар бәйрәмендә район кунаклары катнашты. Гомумән бу төбәктә бик күп чаралар якташлык җәмгыяте, авыл җирлеге җитәкчелеге, район хакимияте белән берлектә оештырыла. Белүебезчә, бердәмлектә көч. Быел да менә халыкның күңелен күтәрер өчен монда җыелдык. Лисе килә исәнлек, саулык, сәламәтлек, озын гомер. Әнә шундый изге теләкләрдән, уеннардан балалар көн салкынлыгын да сизмәде. Парланып торган кайнар пылау да саф һавада аеруча тәмле булды. Бәйрәмнәребезнең
Мәктәп эшендә үтә торган инде, чыршы җанда, монда уранда тагында күңеллерәк матур инде, чыршыбызда, авылыбызда бик матур. 21. Там бер кат инде, бик рәхмәт әйтәсе килә инде, ул булышта безнең авылны шулай бастырырга инде. Кызым, сиңа әйтәм, киленем, син тыңла дигән бик мәгънәле мәкале бар халкыбызның. Әлеге бәйрәм балалар өчен оештырылса да төп асылы яшьләрнең игътибарын авылга юнәлтү. Ә президент чыршысы үткәрелгән исәкнең киләчәге өметле күренә. Монда бөтен шартлар бар торыр өчен. Газы бар, суы бар, уты бар, мәчете бар. Жар сәгать юлда бассейн, ледовый дворец, театр, стадион, нәрсә телисең. Шәһәрдә дә мондый шартлар юк, авылда торыр өчен. Шуңа күрә мин шанам һәм тырышам, Исәк авылының тарихы өзелмәсен, аның киләчәге матур булсын һәм шулай булачак та Алла бирсә. Мөршидә Җихан, Илнур Кадыров, Буа телевидениесе ярдәмендә махсус Татарстан яңалыклары өчен. Әле яңарак кына Россиядә тыюлыклар һәм милли парклар көне билгеләп үтелде. Бу юнәлештә федераль проектлар ничек үтәлә? Быел нинди экологик программаларга өстенлек бирелә? Көнкүреш, төзелеш калдыклары, чүп-чар полигоннары эшчәнлеген ничек контрольдә тотарга? Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфиры шушы һәм башка актуаль экологик проблемаларга багышланды. Студия кунагы Росприроднадзорның Идел-Чулман төбәк-ара идарәсе җитәкчесе Фаяз Шакиров зур шәһәрләрдә корны күреп, тиешле урыннарга чыгару, хуҗасыз этләр приютларын булдыру, зур шәһәрләрдә үсентеләр утырту буенча тыңлаучыларны борчыган сорауларга җавап бирде. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Фаяз Фәнилевич, хәерле иртә. Яңа ел бәйрәмнәрендә кар мул яуды, аны күреп тиешле урыннарга урнаштыру буенча эш ничек тора? Безнең инде классификационный каталоглар буенча ул калдык булып санала, шуңа күрә аны инде чыгару, утилизациялау буенча да санитар һәм экологик аерым таләпләр билгеле. Бүгенге көндә инде безнең Казан шәһәрендә кар эритү станциялары эшләп килә, инде менә күп карга яуган вакытларда карны чыгарып җитешмәгәндә, менә бу эритү станциялары эритеп җитешмәгәндә безнең инде башкарма комитет тарафыннан Казан шәһәре буенча кар чыгару урыннары билгеләнә, һәм инде бу гомумән бөтен республика буенча да һәр районда андый урын билгеле, комитет башкарма комитетлар тарафыннан андый урыннар билгеләнә, һәм инде кар шушы урыннарга гына бары тик чыгарылырга тиеш. Моның таләп бу урыннарны инде сайлаганда әлбәттә таләпләре дә бар. Бу кар чыгару урыннары иң мөһиме су саклау зоналарына туры килергә тиеш түгел инде, һәм инде суга менә шу кар эрегәндә май-июнь айларында бит инде эреп бетә бу карлар, апрельдән башлап бу кар белән суга пычраткыч мәгъдәләр ташланырга тиеш түгел. Һәм инде менә шу кар чыгару урыннарына җаваплы организациялар, предприятиялар бар инде. Бу предприятиялар тарафыннан җәйкене бу кар чыгару урыннары чистартылып, җыштырылып, чөнки монда инде кар белән көнкүреш калдыклары, сәнәгать калдыклары да чыгарыла. Бу урыннар җыштырып, тартылып, башкарма комитетка бу җирләр тапшырылырга тиеш. Кар боз эретү өчен экологиягә зыянлы химик реагентларны билгеле микъдарда куллану ни дәрәҗәдә контрольдә тотыла? Инде шәһәрнең башкарма комитетының аерым хезмәтләре бар инде. Алар инде менә бу реагентларны тиешле дәрәҗәдә, периодичностьларын барсында инде ничек итеп эшкәртелергә, ничек итеп бу юлга сибелергә, монда инде безнең шулай ук менә транспорт министрлыгына да зур рәхмәт әйтергә кирәк. Көн сайын юлда инде шәһәрдә генә түгел бит, безнең федераль, региональ трассалар да бар. Монда инде менә шу матдәләр, реагентлар, комнар сибелеп тиешле урында, тиешле дәрәҗәдә эш башкарыла. Инде менә шуңа күрә әйтәм, бу матдәләр бу елдан-ел инде бу реагентларны зарарсызрак эшләү өстендә эш алып барыла. Шул матдәләрдә сулыкларыбызга эләкмәсен өчен менә аерым урыннарга чыгарылырга тиеш кар. Эшә торган чиста су программасы ничек үтәлә? Чиста су программасы безнең инде Төзелеш министрлыгы тарафыннан бу программа башкарыла. Монда инде безнең ел дәвамында инде менә районнарыбызны сулар белән, су белән обеспечивать итәр өчен, тәэмин итәр өчен безнең гражданнарыбызны скважиналар бер ителә, инде скважиналар барлыкка килә, һәм шулай ук инде безнең водопроводный сетлар, канализационный сетларны алыштыру эшләре буенча зур юнәлеш алып төште. Инде шушы юнәлештә зур эшләр алып барыла. Татарстанда айрым саклана торган тыюлыклар, милли паркларны үстерү программасы буенча нәрсәләр эшләү күздә тотыла?
Менә инде без 11 гыйнвар көнне аеруча саклана торган территориялар буенча инде милли парклар һәм тыюлыклар көнен билгеләп үттек 11 гыйнвар көнне. Монда инде бу территориялар буенча безнең республикада 190лап аеруча саклана торган территория билгеле. Шуның икесе инде федераль дәрәҗәдә, бу безнең Түбән Кама милли паркы, үзешенә инде ул Алабуга, Менделеевск, Шаллы, Нижнекамск районнарын үзешенә ала, һәм шулай ук инде Иделкама табигый тыюлыгы да бар, менә бу федераль дәрәҗәдә, инде региональ дәрәҗәдә безнең инде шулай ук 100дән артык шушындай аеруча саклана торган территориялар билгеле. Бунда инде бу территорияларда аерым таләпләр, ягъни кайбер аларның шулай ук саклау зоналары да бар. Аларны саклау зонасында бер таләпләр, мисал өчен саклау зонасында әле анда машина белән йөрергә яраса, мисал өчен, үзенең тыюлык эчендә анда автотранспорт хәрәкәте тыела, төзелеш, капиталь төзелеш объектлары торгызырга инде тыела. Әгәр дә инде ниндидер рекреация өчен объектлар булдырыла икән, алар инде экспертиза үткәрергә тиеш, ягъни специалистлар, экологлар бу объект барлыкка килгәндә тыюлыкка зыян киләме, килмиме турында инде аерым үзләренең фикерләрен әйтергә тиеш булалар. Казан янындагы Самосырова чүплеге кайчан тулысынча тәртипкә китерелә? Самосырова тирәсендә урнашкан 3 чүплек билгеле, аның берсе инде федераль программа тарафыннан берничә ел элек рекультивация үткәрелде. Анда инде башкарма комитет, шәһәрнең башкар комитеты агачлар утыртты, ягъни ул аерым контрольдә бу территория. Шулай ук инде менә узган елдан башлап федераль программа буенча Самосырова тирәсендә урнашкан 2нче чүплек рекультивация үткәрелә башлады. 2нче чүплеккә моны шуны әйтеп үтәргә кирәк, монда актив рәвештә экология министрлыгы, республика хөкүмәте актив рәвештә эшләп, менә федераль программага бу проект белән эләкте. Бу проектның тагын актуальлыгын әйтергә кирәк, бу пилотный проект буларак, монда инде менә свалочный газлар ташлана торган, шеру аркасында барлыкка килә торган калдыклар инде газлар утилизацияләштереләчәк, алар энергияга әверелдереләчәк. Шушындый установкалар куюда каралган. Һәм бүгенге көндә менә безнең полигон Восточный 3нче чүплегебез бүгенге көндә эшләп килә. Ул инде беренче карта санын тулды. Бүгенге көндә рекультивация эшләре башкарыла. Менә шушы тулган картага инде чистарту корылмалары куеп фильтрат өчен, һәм инде ташлана торган газларны да чистарту корылмалары кую талабы үтәлгәннән соң 2нче карта эшендә икенче картага инде шүп җыюны башлап җибәрәчәкләр. Якындагы елларда башкалабызда көнкүреш калдыкларын шүп шарына урнаштыру перспективасы нинди? Якын 5-10 елда безнең инде термик зарарсызландыру заводы төзеләчәк. Бу безнең республика буенча менә сортировочный станциялар, межмуниципальный полигоннар булачак инде, һәм инде шушы сортировкалар үткәннән соң шушы термик зарарсызландыру заводына киләчәк. Ләкин полигоннарыбыз әле ябыла дигән сүз түгел. Бүгенге көндә безнең республика буенча 36 полигон эшләп килә. Инде киләчәктә дә бу полигоннар эшләрен дәвам итәчәкләр. Бу эш системалы рәвештә эшләп киткәнче инде. Быел кайсы экологик проектларга өстенлек бирелә? Казан шәһәрен чистарту корылмаларын реконструкция эшләре дәвам итә. Шулай ук менә бу Самосырова чүплеген чүплеген рекультивацияләү программасы, федераль программасы да эш дәвам ителә. Һәм инде иң зур проектларның берсе безнең менә Иловые поля дип беләбез инде барыбызда, Идел елгасы буенда урнашкан. Инде 10 еллар буена Казан водоканалының җыелып килгән калдыкларын менә шу Иловые поляны рекультивациялау буенча эшкә республика бүгенге көндә тотынды. Һәм бу проект Россия күләмендә дә иң зур глобаль проектларның, актуаль проектларның берсе булып санала. Һәм әлбәттә инде без менә күзәтчелек органнары, экология өлкәсендә эшләгән гражданнарыбыз, кешеләр инде безнең төп максат менә бу безнең территорияларны тәртиптә саклау, чүплекләр булдырмау. Инде чүплекләрне була икән оператив рәвештә бергә җир хуҗалары белән, муниципаль районнар белән бу территорияларны оператив рәвештә тәртиптә тоту максаты тора.
Фаяз Фәнилевич, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Росприроднадзорның Идел Шулман төбәк-ара идарәсе җитәкчесе Фаяз Шакиров белән актуаль әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.